Әссәламү галәйкүм вә рәхмәтуллаһи бәрәкәтүһ. Кадерле дин кардәшләрем, исән сау килеп җиттегезме? Субханалла, субханалла, бик матур. Әлхәмдүлилләһ, барыгызны да күргәч, мин бик шат. Дәресебезне башлыйбыз, дәвам итәбез. Менә арабызда э, берәр кеше, туганыбыз, күршебез мәрхүм булып китсә, безне беләләр инде сезнең белән. Урамда да күрәләр, туганнарыбыз да белә. Яулык бәйләп йөрибез. Туганнарыбыз әйтә, ой, апам укый инде. Күршеләр әйтә, бу мәчеткә йөри. Берәр хәл булдымы, безгә киләләр. И бездән сорыйлар, булыша алмассыз микән, әйтә алмассыз микән. Дин кардәшләрем, шуңа күрә без сезнең белән әзер булырга тиеш. Төн чыгырга да туры килә. Төрле вакытлар була, шулай бит. Менә бу мәчетебездә төн чыгып йөргәндә хәзрәтебез безгә әйдәгез әле, абыстайлар җыелышып, төн чыгу вазыйфаларын әзерлик әле дигәч, Аллаһ рәхмәте булсын Харис абыйга һәм Сания ханымга, алар да булыштылар, бөтенебез бергә менә шундый мәгълүматлар җыеп, төн чыгу вазыйфалары дигән бер дәрес кертергә булдык. Бу бик кирәк. Хәзерге вакытта шәһәр җирләрендә төн чыгулар онытылып бара, дин кардәшләрем. Авыл җирләрендә, әлбәттә, матур иттереп, әбиләр киләләр һәм тәхлил чыгалар. Икешәр сәгатьме, өчәр сәгатьме, әлхәмдүлилләһи. Ну, шәһәр җирендә бу безгә авыррак булды. Менә карыйк әле, мин сезгә тараттым бу мәгълүматны. Хәзер сез тыңлыйсыз, укып барабыз, үзегез дә өстәп җибәрерсез берәр нәрсәләр. Менә тел саклаучы вазыйфалары дигән. Әлхәмдүлилләһи, иң беренче нәрсә эшлибез? Мәетне янында тын саклаучыларга карата кайбер кагыйдәләр. Без сезнең белән тәһарәтле булырга тиеш. Шулай бит? Тынчык э, сакларга барганда намазлар укыйбыз, Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз һәм тәһарәтле һәм дөрес иттереп киенәбез. Инде яулык бәйләгән, күлмәк кигән, шулай бит. Мәет янында тәхлил әйтеп утырырга беләбез. Сезнең белән узган дәрестә уздык. Лә илаха иллаллах дибез, шулай Мөхәммәд Расулуллах. Менә өченчесе була нәрсә. Мәет саклаганда икенче бүлмәдә күп иттереп күп сан Мульк сүрәсе укыйбыз. Шулай бит. Кәфенлек әзерлибез. Ирләргә дә, хатын-кызларга да, бабай үлеп китсә дә, ир кеше үлеп китсә дә, әби-бабайлар да, хатын-кызларга да, хатын-кызлар без әзерлибез кәфенлекне. Кәфенлекне без сезнең белән уздык. 10 метр материя, 10 метр марля, 10 метр бәз һәм аптечкада булган бөтен әйберләребез. Шулай бит? Мәет янында төн чыгарга бурычлар, нинди бурычларыбыз безнең? Э, мәчеттән яки менә мин сезне җибәрәм инде шулай бит менә карап барасыз шулай бит мин сезне җибәрәм барасыз ике кеше барырга тиеш бу шәһәр җиренә шәһәр җирендә берәм берәм генә бармыйбыз дин кардәшләрем шундый хәл булды миңа шалтыраттылар Сәгать 11, 12 барырга кирәк, беркемне дә алып уже әбиләргә шалтырата алмыйм. Такси алып бардым, барып керсәм, анда ике ир-ат һәм әниләре мәрхүм булган. Мөселман хатынына ярыймы шулай? Әлбәттә, ярамый. Мин ишек янында басып тордым да инде, ну кермичә дә булмый, килгәч. Иншалла, бик әйбәт кешеләр булдылар, военныйлар булдылар, субханалла. Хәзер дә әле алар белән аралашып торам. Шуның хәтле әйбәт кешеләр. Аннары шалтыратып, яшь бер шәкертемне Гөлназ Мөхәммәдиядә ул секретарь хәзер дә эшли, менә әйт исемен дә әйтәм, ул килде. Аллаһның рәхмәте булсын. Төн чыктык. Ә бу юлы коронавирус вакытында да шундый хәл булды, шалтыраттылар. Әбиләрне беркем дә барасылары килми, куркалар, коронавирус төннә бармыйм. Әлбәттә, мин укытучы булгач, Бардым. Барып, и улыма әйтәм, улым мине алып бар. Улым мине алып барды, ишекне ачтык, анда хатын-кызлар. Ди кардәшләрем, шуңа күрә сезне җибәргәндә мәчеттән дә, башка җиргә барганда икәү бергә ике хатын-кыз бара. Адресны ныклап сорыйсыз. Һәм мәрхүм турының гаиләсе турында беләсез, төрле гаиләләр булды. Барып кердек, анда этләр, Шундый хәлләр дә булды, төрле хәл. Тәһарәт алып, намаз укып, Аллаһ Тәгаләдән сорап барып барабыз. Үзебез белән нәрсә алып барабыз, төнчыгучылар? Менә әбиләр дә инде авыл җирендә дә шулай ук. Китап. Мин сезгә ул китапны беренче дәрестә күрсәттем. Йолалар, шулай бит? Мәет озату йолалары. Әйе. Аннарысы икенче, аяк киеме алып барабыз. Җуырга аптечкабызны алып барабыз. Үзебез белән су алып барабыз, ризык алып барабыз, даруларыбызны, компас, намазлык һәм тәхәрәт ала торган әйберләребезне дә алып барабыз. Кая барганыбызны да белмибез, нинди гаилә икәнен дә белмибез. Мәчеттән җибәргәч, терле гаиләләр була бу шәһәр. Авыл җирендә дә шулай. Нәрсәгә алып барабыз су, ризык. Төрле хәл була. Төннәр озын, хәзер шулай бит, уннан сәгать бишкә, бишкә хәтле утырганда бик авыр. Даруларыбызны да эчеп җибәрәбез, сулар да эчәбез. Әлхәмдүлилләһи. Аннары соң анда барганда, дин кардәшләрем, килдек. Карыйбыз, бу нинди гаилә, яшьләрме монда, олы яшьтәгеләрме? Аларга барсын да аңлатабыз. Ничек үзеңне тотырга кирәк? Мәетне карыйбыз, нинди халәттә ул, ничек ята, кулларын, аякларын, яулыклар бәйлибез һәм әкрен генә бөтен нәрсәне карап, кәфенлек кисергә тырышабыз. Кәфенлекне кисәбез килгәч үк. Бисмилла рахмани рахим дип. Һәм менә монда җыелган бөтен әбиләр була монда, туганнармы, барсын да җыеп, барсына да кәфенлек кискәндә аңлатабыз. Яшерен дә эшләмибез моны. Булды Нижнекамскидан миңа бер ханым шалтырата. Гүзәл ханым, сез минем иптәшемне озатканда килгән идегез, ди. Менә Нижнекамскида ике хатын килде җуырга апамны, ди. Керделәр дә ишекне җавып куйдылар да нәрсә эшләгәнен дә белмәдек, диләр. Кискәннәрме, нәрсә эшләгәннәрме, ничек җуганнармы? Мин кардәшләрем алай булырга тиеш түгел. Кемнеңдер туганы, әнисе, баласы. Шуңа күрә керергә, карарга һәм булышырга. Аннары кеше бүлмәсендә икәү генә калып, ярамый алай. Ул безгә күңелле түгел. Андый әхләгебез алай булырга тиеш түгел. Без сезнең белән килдек, карадык һәм дә Төн чыгырга җыелган кешеләргә әз генә вәгазь сөйлибез. Аларны ислам диненә өндибез. Иң беренче инде өйрәтәбез, матурым тәхәрәт алырга өйрәтим әле. Кеше уйлый, э, тәхәрәтне җиңелчә генә. Шулай бит, җу чыктым, туалеттан чыктым, җуындым, тәхәрәт дип уйлыйлар. Матур итеп тәхәрәтне аңлатабыз. Һәм дә менә бу безне чакырган кешеләрнең гыйлеме нихәтлек бар, аны карыйбыз инде. Ул гыйлемгә карата үзләренең сораулары булса, без шул сорауларга карата аларга булышабыз. Әлхәмдүлилләһи, барсын да аңлатып барабыз. Менә монда барсы да язылган. И үзебез берәр икәү булсак, чыгабыз да өч мәртәбә, э, например, менә Розалия ханым белән барсам, ул өч мәртәбә чыга, Мүлк сүрәсе укый, дога кыла, ә мин монда тәсбих тартам һәм вәгазь. Аннары мин чыгам, мин укыйм, и төне буе менә шулай узабыз. Дин кардәшләрем, бик э, бу Урысча әйтеп куйыйм әле. Ответственный эш. Монда булырга кирәк бик зур психолог. Илсияр ханым белән дә барганыбыз бар, тынчыкканыбыз бар. Әлхәмдүлилләһ, намазларыбызны да укыйбыз. Укый торган бүлмә булса. Алар да күрәләр, үзебезне ничек тотабыз. Һәм иртәгә мәет э, җуырга килгән кешеләрне дә, килгән озатырга килгән туганнарга да барсына да әйтергә кирәк. Дин кардәшләрем, кая килгәнегезне белегез. Матур киенеп киләбез ислам дине буенча. Чалбардан йөрү монда юк. Яулык бәйлибез, озын җиңле күлмәк киябез, үзебезне бик матур итеп әдәпле тотабыз. Дин кардәшләрем, менә бу безнең әдәп. Иң беренче әдәп әхлак. Әхлагыбызны карыйбыз. Менә монда яшь гаилә булса дигән, яшь гаиләләргә барсын да аңлатып бирәбез. Шәһәр җирендә инде әби-бабайлар белән тормыйлар. Хәзер яшьләр шулай бит. Үзләре генә торалар да, аннан соң шундый хәл булгач аңлатырга кирәк. Аннан соң монда килгәч дөнья хәлләре сөйләшмибез. Бернинди дөнья хәле юк. Фатирда нәрсә бар? Мәет ничек үлеп киткән? Моның йортын кемгә бүләләр? Андый сүз булырга тиеш түгел. Монда лә илаһа иллаллаһ һәм Аллаһ Тәгалә турында вәгазьләр сөйлибез, пәйгамбәребез турында. Бу бер зур мәгълүмат, моны бик озак сөйләргә мөмкин. Төнчыгулар төрле чак булды, төрле кешеләр булды. Э, үз йортларында да төнчыгырга туры килде. Әлбәттә, э, төн чыкканда карыйбыз, мәет ничек җата, салкын бүлмәме, дөрес авызларын, күзләрен җамганнармы. Төрле хәлләр булды. Кондиционерыгыз булса, кондиционерны кабызасыз һәм мәетнең өстенә 18 градус салкынлык ясап, э, шулай ясап куябыз. Инде мөмкинчелек булмаса, тәрәзәне ачабыз, воздух әйләнеп торсын. Пожалуйста, үзегезне дә саклыйсыз һәм монда килгән төн чыгучы әбиләрне дә обязательно исәнлек, аларның исәнлек саулыкларын без дә карарга тиеш булабыз сезнең белән, шулай бит? Нәрсәләр укыйбыз? Э, мәет янында Лә илаха иллаллах 99 мәртәбә, шулай бит, кардәшләрем? Һәм дә менә монда Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән, боларны тәһарәтсез дә укырга ярый дигән. Моны тәһарәтле генә булу түгел, ләкин мәет янына җуырга килдекме, Төн чыгырга килдекме, безне чакырсалар, дин кардәшләрем, без сезнең белән иң беренче ике рәкәгать намаз укыйбыз, тәхәрәтләнеп һәм тәхәрәтле булып киләбез. Төн чыгучылар тәхәрәтле булса хәерлерәк була. Менә монда бар, э, мин аларга аңлатып бирәм, э, нәрсә укыйбыз. Аннан соң мондый сораулар да килеп чыга безнең. Мәет янында Коръән укырга ярыймы? Менә мин э, опять не э, Халис абыстай белән сөйләшкән идем. Ул әйтте, бездә Коръән укыйлар мәет янында ди. Ләкин безнең җирлектә Коръән мәет янында укылмый. Үлгинчәк, әлбәттә, аның халәте җиңеләеп китсен өчен Ясин сүрәсе укыла. Аннан соң ул мәрхүм булып киткәч, инде полицейскийлар килгәч, төн чыгучылар, көндез дә булсын, Без лә илаһ иллаллаһ диеп утырабыз тәсбих белән. Һәм дә менә Коръәннән Мульк сүрәсен, Мульк сүрәсен башка бүлмәдә укыйбыз. Башка бүлмәдә укыйбыз. Мәет янында укылмый. Мәет янында укымыйбыз. Кухняга чыктыкмы, коридорга чыктыкмы, тәхлил әйтергә ярый, дога кылырга ярый. Коръән мәет янында укылмый. Таксан диеп әйткәндә, менә шуны әйтәсем килә. Кемдер әйтә 41 мәртәбә. Әлбәттә, ул бик авыр. Менә мин мондагы шәкертләргә әйтәм, без сезнең белән бергә йөрибез монда. Арабызда берәр телефоннарыбыз белән алышабыз. Арабызда берәребезнең туганыбыз, күршебез, Аллам сакласын, әниләребез, әтиләребез мәрхүм булып китсә, бер-беребезгә шалтыратабыз һәм мин әйтәм, укы әле, пожалуйста. Монда 41 генә түгел, 141 мәртәбә укыла. Без бөтенебез бер-беребезгә менә шулай тәхлил чыгып, өйдә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән, Аллаһ Тәгалә бер, Америкада укысаң, Мәскәүдә укысаң да, Аллаһ Тәгалә белүче. Кемгә багышлап укыла торган догаларыбыз, тәхлилләребез, иншаалла. Шуңа күрә бер-беребезгә мәрхәмәтле булып, бер-беребезне истә тотып, бер-беребезне матур иттереп озатырга насыйп булсын. Э, дин кардәшләрем, э, инде тагын дәвам итәбез сезнең белән. Безгә Мүлк сүрәләрен укыгач, тагын нинди догалар укыйбыз, мин сезгә ансын барсын да таратам. Иншалла, өйгә кайткач карыйсыз. Һәм дә кичкырын әле кайткач, мәетне җирләп кайткач, хәвәл намазы укыйбыз. Ул намазны да ничек укыла, мин аларга таратам. Эчтәлеген дә бирәм. Каян алынды ул мәгълүмат? Ул гореф-гадәт. Безнең Татарстанда гореф-гадәт, хәвәл намазы. Ике рәкәгать намаз укыла. Хәвәл намазы Самматов китабында бик матур иттереп аңлатып язган. Аны мәгълүматлар бар, бирәм мин аларга, аны тоже таратам. Кайткач укыйбыз. Мөселманнарга укыла торган намаз инде ул. Инде башка диндәләр, диндә булган кешеләргә без ул намазны укымыйбыз.